Республиканың Қатнаш алыш федерациясы спорттың бұл түрінде республиканың ең көслі атлеты исемен атаны. Хоңғы вақытта кең билдәлелек алған ярыштар хезмәте турында хәбәрсебез Идел Алсынов язмаһы. Стәрлетамақтан келген Динар Саниев бұл спорт түріменен яңы шөгыльләнә башлаган. Әлбиттә, үсмернең максаты еңеү яулау. Мен смешный говорю, уже говорил уже заниматься там, анан башка еще национальный бармак курашмен заниматься келдим. Қатнаш алыш спортына айырыса өфілі игътибарлар. Мегаполис таушы юнәлештә эшләгән тиктәләрсә клуб бар. Шуңа күрә лә бұл турнирга иң көсле үҙәктәрдә шөгыльләнгән спортчылар сакырылды. Келәмгә Өфө, Стәрлетамак, Салават, Мәләүездән 100-гә якын көрәшче сықты. Әлбәттә, бұл башлангыч быелдан айырма буларак, чөнки буга тиклем шәхси зачетлар буенча турнир уза торган. Быел иһә менә яңы шул алымды кулланып, чөнки күсмә кубок ул һәрвакыт клубтарды үтүгә ярдәм итә бит инде. Башкортостанда яңы үсеш алган бұл спорт түренең тәүге еңеүчеләре төрле авырлык үлчәмендә билдәләнде. Ярыштың кагыйдәләре лә етди. Еңеүчеләр олимпия ярышлары системаһы буенча билдәләнә. Стәрлетамактан килгән Динар Саниев өчен бұл сираттагы еңеүләрнең береһе. Бүгенге ярышта соперниклар алар булды. Каты соперниклар булды. Еңеп булды аларны. Турнирдың дөйем йомғақтары бойынса Қатнаш алыш федерацияның күсмә кубогын Өфенең Муса Гәрәев исемендәге кадет корпусының яугер клубы яуланы. Улар киләсәктә республика исеменнән Қатнаш алыш спорты буенча төрле ярышларда сыгыш ягы хокугына ия. Идел Алсынов, Салават Валиев, хәбәрдар Башкортстан.